Игенченең һәр минуты кадерле. Чөнки чәчүдән башлап, урып җыючырына кадәр ул кардан кайтып керми. Һәр компанияга җаваплы карый. Бүгенге көндә район басуларында зур оешканлык белән иң мөһим агротехник чараларның берсе химик утаулар башкарыла. Чөнки яшь үсентеләрне һәр төрле чүп үләннәреннән ныклап саклауны тәэмин итү уңышның киләчәк язмышы. Игенче крестьян фермер хуҗалыгы уңганнары да бу эшне оешкан төстә башлап җибәргән. Бүгенге көндә инде безнең игенче КФХда инде чәчүләр тамамланды. Алда көндә инде җир әзерләү бара, карабудай чәчәргә инде. Бүгенге көндә карабудай җиренә 340 гектарга гербицид кертелде, сплошного действия. Срогы чыгу белән чәчүгә керергә торабыз инде. Әле менә бүген гербицид сибәбез кышкы будайга. Шул бер рәттән инде бара подкормка массивина 10 килограмм гектарга кертәбез. И шуннан микроудобрение профи өстәп удобрение белән кертәбез бергә. И плюс гербицидны кертәбез инде. Чүпләрәк җирләрне чүпләрне үтәргә дип инде. Хуҗалык уңганнары химик эшкәртүне 750 гектар майданда чәчелгән кышкы будай культурасыннан башлаган. Җаваплы эш уңган механизатор Альберт Сахабиевка ышанып тапшырылган. Ул МТЗ-82 тракторына Заря исемле сиптерү агрегатын тагып, басуларны иңли. Өлгер механизатор көненә 170-180 гектар майданда эш башкара. Химик утауларда өзеклекләр булмасын өчен җитез тәҗрибәле водитель Илшат Кашапов МТЗ-12дә 21 техникасы белән су ташып, бер үк вакытта уңган авыл егете Мурат Ганиев белән эшне тоткарлыксыз заправкалап тора. Кышкы будай басуында эш тәмамлангач, хуҗалык игенчеләре арпа, кара будай басуларына керергә планлаштыра. Алда көннәрдә инде бер атна чамасы үткәчтен инде кирип китәбез. Аранный яровой культураларга инде иң беренче башлаячакбыз арпа культурасыннан инде. Арпа культурасы безнең 600 гектардан артык чәчелгән инде. Барсына да инде шул подкормкасында микроудобрение биреп, гербицид кертергә безнең әзер. Барлыгы инде безнең язгы химпропалка каралган 1800 гектар җирдә инде. Бу язгы иртә культураларны инде. Шуннан инде частично карабудайга кертергә җыенабыз. Гомумән, игенче хуҗалыгы уңганнары мул уңыш алуга өметләнеп, кояшлы көннәрнең һәр минутын нәтиҗәле файдалана. Һәм алдагы көннәрдә күпме тир түгеп үстерелгән басулар алтын бәрабәренә тиң уңышлар белән сөендерер. Табыннарыбыз мул булыр. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.